Себернең бер генә елгасы да Том елгасы кебек легендаларга бай түгел. Том татар мәдәни үзәгендә үткән экскурсиягә кушылып, берсен тыңлап алыйк. Одна из версий, что между деревней, татарской деревней Тимирязевской и деревней Эушта стояло старинное эуштинское племя. Таянов городок назывался. И во главе этого племени стоял князь Таян. И у него была сестренка, красавица, умница, девочка Тома. Она была настолько умная и красивая, что все женихи в округе приезжали полюбоваться ее красотой и посвататься. Но она любила одного лишь парня, Ушая. Вот он нарисован на картине. И Ушай любил ее. И молва о ее красоте улетела далеко за пределы сибирской тайги, и о ней услышал алтайский хан Тайшан. Это был жестокий, кровожадный хан. Он решил во что бы то ни стало взять в жены сибирскую красавицу. Риваят буенча нәкъ биредә, менә бу ярдан Таянның сеңнесе елгага ташлана. Еллар узгач, әлеге елгалар ярында Томск төзелә. С детства помню, что как раз с деревни, с Нижнего склада сюда рыбаки заядлые ходили и прям с приличным уловом, то есть это и на продажу, и на еду. Җәен кышын да елга кешене юатучы, куандыручы ролен уйнавын дәвам итә. Үз суларын Том белән тотышыр өчен көн чыгыштан көн батышка таба шәһәр аша Ушайка ага. Елга белән бәйле фаҗигаләр дә бар. Шуларның берсе 10 ел элек булды. Обудай авылында яшәүчеләргә зур кайгы килде. Сыерларны менә монда заборда минем артта әйләнеп калган иде бер сыер. Этләр менән дә баттылар, этләр сразу. Куркыныч, да. В общем, картина такая не для слабонервных, я скажу. Ну, баткыштан батка менән дә тора, менән дә су кичте, менән дә баткышка басам менән. Менә минут 5, наверное. Минут 5 түгел, минуты 3-4. Менә монда. Опять минуты 3, ну до 5 минут. 5 минут инде. Да, и вот так. Ага. 5 минут сайын көтә. Да, вот так. Томскидан Елена Софьевна Яла Сарканова.